siz, siz Tatarlar tapşırığın qarıysız. Dünyanın türlü yerlerinde yaşayışı millettaşları bizni barlau, bizden buruş. Hürmetli tamaşaşılar, biz sizden bilen her daim ilimtede. Tatarlar bilen beyli her vaqiga, millettaşları bizden her kürkem gəmeli, kürenekli şahısları bizden işin big mühim. Studiyada min Elvira Hüsnedinova işleyim. Bugün bizim programda Россия түбәкләрендә татар телен укыту темасын дәвам итәбез. Ширатта Оренбург өлкәсе. Гаиләне күтәрмичә, әти-әнине гә оңнатмичә татар теленең урынын. Дәрес белән генә, мәктәп белән генә бер нәрсә дә эшләп булмый. 40 ел татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып хезмәт иткән Кадрия Уразова. Пермь краеннан видео язма. 82 елда мин мәктәптә татар теле укыта башладым. Ул вакытларда без her klasta 4'er 5'er saat okudaydık. Tatarstan'ın Baltaş rayonu Nünegar talantları hakkında bizden video yazma. Nünegar'ın garmonçıları bir köp. Barlığı 7 garmonşı. Yaşlıktan Xat, şağire yazışı Gülfiye İshakovının şunda isimdeki 10. kitabı dünya kurdu. Min indi bütün bulgan hikayelerimi jiyip bir kitapta bastırığa uyladım. Şunda kızıklı video yazmalar hazırladık bugün sizge hürmetli tamaşaşılar. Birinci bulup küplerini buruşuğan tema tübeklerde Tatar tilin okutu turunda söylerbiz. Yolubuz Оренбург ülkesine. Tatar ауылları Оренбург ülkesinin 12 rayonunda urnaşkan, olarda tuğan til fen bularak okutulgan 30'a yakın mektep işlep kile. Lekin eligi oku yılında olarının kubisinde Tatar tili hem edebiyatın okutu saatleri kimidi. Qaybir oku yurtlarında ul şuluk kaldı. Сирек кенә арткан очраклар да бар. Ул әлеге мәктәпләрнең нинди укыту планын сайлау белән бәйле. Шулай да татар телен өйрәнү юлларын төрлеләндерү өчен ысуллар эзләүчеләр дә юк түгел. Татар телен укыту мәсьәләсендә мәктәпләрнең югалтулары, табышлары һәм аны белергә омтылучы укучылары белән аларның гаиләләре хакында Оренбург өлкәсеннән репортаж. Tatar Qorğalısı Mektabı ülkedeki en zor Tatar aulının oku yurtu. Onda mektep yaşındaki 7 izle bala var, hem olarga bilim beruşi 50'ye yakın okutuşu hizmet koyu. Tatar tili dersleri barlıq sınıflarda da okutula. Uzgan yıl bilen çağıştırganda oku saatleri artkan. Koy bir sınıflarda 30 minuttan 2'ye ikincilerinden 3 saat bulgan. Ol fokus boyunca bulgan uzgarışlar boyunca bizden 2 saat bara Tatar tili dersi. Medelekin bugün bir problemi var. Bizden özümüzde fokus boyunca yeni kitaplarga ele erişkenimiz yok. Balalarının türlüsü türlüşe, çünkü ağılığa bir köp kişiler kileler. Gariza yazırga mecbur bitindi hazır zakon boyunca garizanı yazalar, sığlaşatsı iteler. Kilip kırıga biz mektepke kildik, biz ağılığa kildik diyüge min eytem. Bizden mektepte Tatar tili var. Tatar tili saklana, ilik-ilikten bir okula. Şunlara göre rıza bulsağız, rahim etiniz. Оренбург педагогия университеты белән педагогия килиятендә татар теле белгечләрен әзерләүче бүлек ябылгач, инде яш белгечләрнең кирәклеге көн кебек ачык. Мәктәптә татар теле укытучыларының берсе генә Рәмзия Җәүдәт кызы Ибраһимова Татарстанда белем алган. Лилия Ринат кызы Бектимирова яш белгеч. Бүгенге көнгә безнең мәктәптә 2 татар теле укытучысы бар. Ул 700 балага азрак инде. Татар телен bütün bala da bir türde bilmey. Alar bilen individual iş alıp barabız. Kim ide Tatar tilinde sileşe digan sırauğa cevaplar bizni kuandırdı. Sözde yangır yava. Bu cümlede isim yangır. Şulayda kileşekte irkin sileşuşi bağlar sonu bir az buluğu. Et tilini bütünlay bilmavşi, işitip anlamavşilar usip geliyo, küplerini hofağa sala. Bigrekte bu başlangıç sınıf bağlarına qoğla. Kıymağı da kıymağı, ağıp tıra koymağı. Tabada pişip tıra, stelge tüşüp tıra. Koyna, yalan kul tutma, dämli. Şuşu kim ide Tatar tilinde sileşe degen sırauını ikinci sınıf okuçularına birdik. Bu yolu cevaplar bizni kuandırmadı. İrkinep Tatar tilinde 2-3 bala sileşe. Bir Tatarça anlamağın balalar da var. Şuna göre derslerini 2 tilde oparğa turu kile. Eniler de Rus tiline kuşup para. Şuna göre bolalar Tatar tilin anıtıp paralar. Tatar tilin ireni yılların türlendirge tırışalar. Başka yıllarda ol Tatar Jarı Festivali bulsa bu yılı Tatar tilin bülüşe gayle begisi.
Bu 700 lab okuşısı bulgan Tatar Korgalısı Mektebinde Tatar Tilin Üzleştiruge yöneltilgen yana proyekt. Gailene kütermişe, eti enine ge oğnatmışe Tatar Tilinin urunun. Bir nesede işlep bulmay. Ders bilengene, mektep bilengene bir nesede işlep bulmay. Biz hazır ütkere başladık. Yarış in eybet Tatarşa silektirgan gaila boyunca. Bu yarış bara bizden yıl boyunca. Мин татар телендә укыйм һәм туган телемдә гаиләдә сөйләшәм бәйгесендә. Җиңүчеләрнең берсе Башыровлар гаиләсе. Идә мин сөйләшәм татарча, әни белән, әти белән. Но әни белән мин күбрәк сөйләшәм татарча бит. Әти у эшкә күп йөри. Әни һәрвакыт идә. Мин яратам хайваннарны. Мин үскәндә зоолог буласым килә. Туган тел. Туган телем. Anam tele, diğer ele, balalar. Min Qorğal Mektebinde okudum, Tatar tili okudum, yaratıp okudum. Mena jeñil berildi, irimde şulay oq Tatar tili okudu. Mine ulum Anver Tatar tilin haybet bile, ana jeñil berile ol, ulanı yarata, kızıma indi, kızıma qıyınraq berile. Başarıflar gailesinde Tatarlıq orsuda da sezildi. Bu künni güzeliye bağlarını gübede yapışırgan idi. Yona Musa oğlu Şorlıq rayonunda urnaşkan 7 Tatar ağılının en zorısı. Akoşandır Tatar tili boyunca olimpiyatlarda jüngüşileri bilen don tutkan Şorlıq rayonunun Yona Musa oğlu mektabinde hazır tuğan tilini irenüge borlığı 30 minut karalgan. Orenburg şaharında regional etapta şulayuk, neş regional etapka barıp da urnlar alıp koyta okuşularımız. Tilini bilirge tırışabız, hem saklarga tırışabız. Kızgınışka korşu seğatlar sana az dip uylayım. Yartı seğat edebiyet, yartı seğat tatar tili. İndi Asakay rayonuna yol tuttuk. Asakay rayonu Orenburg ülkesinin tatarlar en köp yaşay tırgan tübəgi. Şuna da bu rayonda tatar tili uqıtılgan 4 mektep bar. Asakay rayonunun mağarif bölgü jitakşisi Ramziya Masxud kızı Gilmanova tatar tilin uqıtu meselesi boyunca uqıtışılar bilen ışıraştı. Bizden Asakay rayonunda tatar tili, tatar ağıllarındağı mekteplerde fen kibik kire. 3 saat atmasına kire. 2 saat tatar tili, 1 saat edebiyet. Asakay'nın özünde kıyınlık var. Etiyeniler biles biz anlatabız indi, sileşebiz, ubijdayım. Tatar tili alar varsa da onay, no tem ne menye balalarga nagruzka dip jelanilar bik yok. Şuna göre pakat tugarak etip kine onda kirtebiz. Sağatlar biz jeterlik, Allah'a şükür 2 saat tatar tili, 1 saat edebiyet. Başlangıç sınıftan alıp 11-ci sınıfqa qatlı. Biz mine yıl sayın etiyenilerden zeyvleniyalar jiyabız. Nindi tilini uqtırğa ala rizalıq birerler. Bizim mekteplerde, Tatar mekteplerinde Tatar tilin saylıylar. Bir sözsiz, bir nindi rizasızlıqlar bildirmeyler. 5-9 sınıflarda 2 saat barayındı. 11-ci sınıfta 3 saat bara. Balalar bizde Allah'a şükür kılıp, biz 100'ye yakın balamızın, 100'ye doğu bitmeyi. Lakin kıyımlıklar da var. Bizim avullar bizde Rus halkı kubilşi. Etiyaniler bilen kıyımlıklar gelip şıkkalı. Tatar tilin bağlarga irenirge kirek deyip ise biteler alar. Lakin ul irenu bütün fenlerge kumaşı olamaz kateş deyip baralar. İkinci sınıftan alıp 11. sınıfka hatlı bizde kadar bizde 3 saat tatar tili dersi kire. Bağlar bahçesinde de kubrak Rusça söyleşeler. Şuna göre mektepte tatar tili dersleri bulgaş olar şatlana. Tatar tilin okutu meselesi ul ülke Tatar Milli Medeni Muhteriyatının ihtibar üzerinde tıra. Türlü yollarını birgeleşip izlev, neticeli bulur degen uşanış bar. Orenburg ülkesinden Firuze Absalemova, Rinat Absalemov, Tatarlar. Пермь крайы Барда муниципаль бүлгесендә Мөгаллим Кадрия Нәҗимхан кызы Уразова турында мәгариф өлкәсендә хезмәт куючы һәр кем белә дисәк ялгыш булмас. 40 ел татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшли ул.
Россия Федерациясының мақтаулы мәғариф қызметкері Қадрия Уразова Пермь крайы һәм өлкәсе губернаторы премиясы лауреаты исеменә 5 тапкыр лайық була. Аның җитәкчелегендә Қойнауыл ауылындағы урта мәктәп миллионер мәктәпкә әверелә һәм халыкара дәрәҗәгә чыга. Әлеге уку йортында белем алучылар интеллект номинациясендә өлкә һәм край губернаторының премиясы белән 8 тапкыр бүләкләнә һәм алар һәрберсе тормышта үз юлын таба. Лайыклы ялда булуына карамастан Қадрия Уразова бүген дә мәктәп һәм мәгариф эшләре белән мәшгул. Тулырак Уралдагы хезмәттәшләребез сюжетында. Пермь крае Барда муниципаль бүлгесенең Қойнауыл саласында гомер итүче Қадрия Уразова көн күрешен айрым тәртип буенча төзей. Бу гадәти һәм аның элек мәктәптә эшләү белән бәйле. Һәр эшнең үз вакыты бар. Бүген ул 5-9 сыйныф укучылары өчен татар теле һәм әдәбияты буенча яңа уку әсбабын редакциялау белән шөгыльләнә. Әлеге китап Пермь краеның күренекле татарларына багышланган. Ул Казан филологлары белән берлектә языла. Материал уникаль һәм әһәмиятле булудан тыш гаят мауыктыргычта. Қадрия Уразованы белүчеләр моңа бер дә гаҗәпләнмәй, чөнки мөгаллимә дәресләрен бик кызыклы итеп уздыра иде. Иң мөһиме, балаларда ул татар теле һәм әдәбиятка карата ярату хисен тәрбияләй алган. 81 елда килдек, 82 елда мин мәктәптә татар теле укыта башладым. Ул вакытларда без һәр класста 4-5 сәгать укыта идек. Әйтик, 3 сәгать татар теле һәм 2 сәгать әдәбият. Менә шушындый укыткан вакытларыбыз булды, бик әйбәт булды. Һәм без рәхәтләнеп эшләдек ул вакытларда. Башка предметларда безнең татарча укытыла иде. Бөтен предметлар дип әйтерлек укытыла иде. Менә соңрак инде русчага күчеп китте. Қадрия Уразованың тагын бер сәләте яхшы оештыручы булудан гыйбарат. 21 ел ул Қойнауыл урта мәктәбенең коллективын җитәкли. Ә лаеклы ялга чыккач, туган Сөҗән авылының 200 еллыгын бәйрәм итү чарасына әзерләнүдә катнаша. Қадрия ханым сүзләренчә, бу юбилейга багышланган оештыру эшләренең масштабы шок каттыра иде. Клубта экспозициялар төзелә. Бөек Ватан сугышындагы җиңүнең 70 еллыгына обелиск куела. 2 китап языла. Аның өчен күп миңа архивта да утырырга туры келді. Бик күп итеп шушыларны анализларга, бір системага салырга туры келді. Менә монда исән кайтканнар, менә бу фотографияларны туплау өчен авылны бүтін кешеләре ярдәм итте. Инде әйткәнебезчә, Қадрия ханым тумышы белән элеккеге Пермь өлкәсе Барда районының Сүзән авылыннан. Ул 1954 елның 11 февралында күп балалы гаиләдә дөньяга килә. Қадриягә 40 көн тулгач әтисе үлеп китә. Әнисе Фатима карамагында 6 бала кала. Ул аларны үстереп белем бирер өчен бар көчен куя. Қадрия Нәҗмәхан кызы Асинский педагогик училищесын, аннан Казан дәүләт университетын тәмамлый. Хөнәри юлы туган авылында башлана. 1981 елдан ул Қойнауылда эшли башлый. Тик сүзен мәңге йөрәгемдә калачак ди Қадрия ханым. Кидем күңелемнән нине мәһиш шул сөйкеле илкәем анда мине Сөйгән халкым, анадағы әзіз әнекәйім. Сөйгәндә Қадрия Уразова белән бик тә горурланалар. Уңышлары авырлыкларга бирешмәгәне өчен, аны кешелекле ярдәмчел хезмәт сөючән булуы өчен яраталар. Уңышларына теләп каласы килә. Таза сау булсын, алга табылашлай, янып, ялкынланып, авылы өчен, халкы өчен янып яшасын. Қадрия, молодец, рәхмәт. Безгә Худай Тәгалә аны биргән. Жария әле Қойнауылга ухадар нитми юха, безне туплап тора безне онда.
Qadriya Urazovaning shaxsiy turmushi da tartibda. Ireg Abdurahman Sabir uli tarix o'qituvchisi, Rossiyaning Ma'arif o'lkasidagi maqtovli ishlatlisi. Qadriya xonim bilan 2 asr birga umr etdi. 2 qizlari Zinfira ham Rufiya bor. Ular da adiyanilarining hunari yo'li izlaridan bora. 6 nog'i o'sib kela, 4 malay ham 2 qiz. Ular ush shiratinda dev anilarina yangi kitoblar yozuv ham ahamiyatli ishlar boshqaruv uchun kuch berib tura. Лесина Садриддинова, Альфия Габтушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Берим Края. Сіз Татарлар тапшыруын қарайсыз. Программабызның икінші үлішінде. Татарстанның Балтач районы Нүнегер талантлары хақында бізнің видео язма. Нүнегернің гармоншылары бик көп. Барлығы 7 гармонша. Яшлектен хат, шағира язушы Гүлфия Исхакованың шунды есімдегі 10-шы китабы дүния көрді. Мен енді бүтін болған хикаяларымны жиып, бір китапта бастырға ойладым. Татарстан Республикасы Балтач районы Нүнегер ауылы хақында сөйлеу бізіне дәуам етебіз. Әлігі солада 3 кішінің 2-сі жыршы, я биюші, бірде болмаса гармонші. Шын талантлар яши береді. Ансамбльләр эшчәнлеге айрым игътибарга лайык, фольклор, вокал төркемнәре эшли. Гармунчылар ансамблендә оештырганнар үз күңелләрен үзләре күреп, күңелле итеп яшиләр. Талантлар авылында Гүлия Садыкова булып кайтты. Бу авылда һәркем талант иясе, кемдер җырлый, кемдер бии, кемдер менә шушы егетләр кебек мотор иттереп, гармунда уйнай. Нүнегернең гармунчылары бик күп. Барлыгы 7 гармунчы. Бездә бием таулар барла, тауасында таулар бар. Тауда яфрак, бездә сана. Куллары алтын, йөрәкләре ялкын, күңелләре 18дә аларның урамны гөрләтеп җырлый-җырлый әле күптән түгелгенә төзекләндерелгән Сәлия шишмәсе буена килдек без. Гармунчыларыбыз җидәү генә түгел, авылда шактый кеше гармун уйный. Тик менә сәхнәгә генә ашыкмыйлар дип ачыклык керттеләр безгә. Ә бу егетләр гармунчылар ансамбле булып оешкан. Bu 2001 yılda Fasıkov Nayla Bey, Şamil Ula düzgen ansambl. Şuşu Kımır Ahalli ansamblini saklap girdik. Allah'a şükür. Bundan sonra sonlarımız dağında artıp ansamblini zor aytırız deyip durabız. Тагын шунсы кызык, берсенең дә музыкаль белеме юк, гармунда уйнарга һәр берсе үзлектән өйрәнгән һәм һәр кешенең үз тарихы. Шу мәктәптә укыганда әтим өйрәтте инде гармунда уйнарга. Менә шуны шуннан биле шул гармун баян белән шөгыльләнәбез инде Аллаһка шөкер. Нәрсә ул сезнең өчен гармун? Менә эштән арып кайтканнан соң бер утырып уйнасаң, безгә дәрт дәрман алып тагы да икенче тормышка икенче төрле карый башлыйбыз. Мен 15 яшьтә генә гармунны алдым кулга. Так менә күңел сырады, чакыралар. Раз чакыргач, халыкка кирәк бу. Халыкка да кирәк, үземнең күңел өчен дә кирәк. Әфәрит Зарипов гармунчылар арасында иң өлкәне 80-нче яше белән бара. Гармун гомерлек терәгем, юлдашым булды ди ул. Ул ашатты, ишетте вакытында. Тракторист булып эшләдем. Вот 22 ел баран үстердем. Колхозда. Гармунда уйнарга да вакыт таптыгыз инде. Таптым, гармунсыз булмады. Ансамблебезне бик яратабыз, уртак темага сөйләшерлек кешеләр булу үзе бәхет, киңәшләшеп, аралашып яшибез ди алар. Күпләр көнләшерлек, бүген шактый авылларда гармунчыны көндүз шәм яндырып эзләсәң дә табып булмый. Бу безнең өчен дә зур бәхет, гармунга кушылып, рәхәтләнеп җырлый алабыз ди дулкын вокаль ансамбле кызлары. Мин үзем бу авылныкы түгел, Шул бир авыл җирлегендә инде. Камзавод дигән авылда, Куш авылда. Моннан 8 километр инде ул. Җир малай үстек без. Җирбездә түгел бишебез уйнадык. Әни ягыннан да гармунчылар безнең. Шуңа менә кичкенәдән уйнабыз икән кеше идебез. Әңгәмә безне авыл мәдәният йортында дәвам иттек. Бүген дулкын вокаль ансамбленә 8 кеше йөри, араларында төрле яш һәм һөнәр кешеләре. Җырчыларыбыз олыгаеп тора, аларга алмаш
килеп тора диялар. Кызлар белән 1990 елда бергә группа төркем төзидек. Һәм алар белән бергә менә улайып барсак та бергә бу дулкын әле безнең аның дулкыннары бик ишәеп арта, хаманҗырларыбыз үстәле. Отнага бер даими очрашып торалар икән, бик актив алар, конкурсларда да катнашалар, төрле чараларда чыгыш ясыйлар. Күңелләргә рәхәтлек бирә, без моннан кайткач яшәреп кайтабыз, сөенеп кайтабыз. Ансамбльләрдән кала бүген мәдәният йортында 5 түгәрәк эшли. Алар хакында киләсе тапшыруда. Гөлия Садыкова, Наил Абдуллин, Татарлар, Балтач районы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, нүнәгәр гармунчыларын күрдегез, тыңладыгыз, ә инде киләчәктә әле биюшләре белән биеп тә алырсыз. Дәвамы булачак. Яшлектән хат шагыйрә язучы Гөлфия Захит кызы Исхакованың шундый исемдәге 10-нчы китабы дөнья күрде. Татарстанда туып үскән Гөлфия ханым хәзер Удмуртияның Воткинский шәһәрендә яшәп иҗат итә. Олылар өчен дә яза, балалар өчен дә китаплары чыгып тора. Күп җырлар авторы, шигырьләрен үзе үк көйгә сала торган иҗади шәхес ул. 10-нчы китабын тәкъдир итү кичәсендә үз хәбәрчебез катнашты. Тәкъдир итү кичәсе халкыбыз моңнары белән башланып китте. Гаҗәп тә түгел. Шура хуҗабикәсе Гөлфия Исхакова бар булганы белән иҗат кешесе. Каләм иясе булу өстенә көйләр яза, үзе җырлый, Воткинскийның Торгай ансамбле белән җитәкчелек итә. 10-нчы китабына күп вакыт китте дигән сорауга гомер буе яздым дие. Бу җыендыкка аның иҗат итү дәверендә каләменнән төшкән әсәрләре урын алган. Инде соңгысы булыр дигән уй белән керешкән була. İki tapkır koronavirüs böyle şiddetledim. Benim bütün hatırım yukka çıkan ya. Göz alma mahrı büten deyip, ben indi bütün bulgan hikayelerimi jiyip, bir kitapta bastırığa uyladım. Bu yıl yalıtarga vardım. Onda işi kızıkkına bir hikaye de yazdım. Şundan sonra bir şartlanıp, mene tağın yazam iken elde uyladım. Китап 300 тираж белән чыга. Нәшр итүдә Воткинский милли мәдәни мөхтәрияте, Удмуртия эшмәкәрләре ярдәм итә. Аңа кадәрге китапларын чыгаруда да матди яктан булышканнар. Халкыбыз гомер-гомергә китаплы, белемле булган. Ул шулай дәвам итәргә тиеш диләр. Автор үзе яңа китабын «Ким татарча укый?» шуңа дип ярымша ярту, ярым җитдилек белән бүләк итә. Я, укымаска. Ничек булса да, тырышабыз укырга. Менә күзлек булса, мин хәрсе дә укып күрсәткәнем. Күзлек бит. Гүлфия Исхакова иҗаты белән рус телле укучылар да таныш, китаплары тәрҗемәдә дә чыга. Кызы Гүзәлдә иҗат кылып кибән балалар шагыйрәсе. Әнисенең әсәрләрен русчага ул да тәрҗемә итә. Гүлфия Исхакова табигатьтән илһам алам ди, мәхәббәт турында күп яза. Ә хикәяләрендә геройлар аша халкыбыз тормышын сурәтли. Алар теле белән шатлана, киенә, өмет итә. Укучылары белән дә ул даими тыгыз элемтәдә. Иҗатын актив укучыларга тәкъдим итүче, ул аны китап белән генә шикләнми, үзенең контакт челтәрендә дә тәкъдим итә. Кичәдә Гөлфия Исхакова сүзләре һәм көйләренә иҗат ителгән җырлар яңгырады. Бу китап иҗатына нокта түгел, үзе әйтүенчә, яза башлаган романы бар. Удмуртиядән Фәнзия Салихова, Татарлар. Яшлек темасына язучылар, шагыйрьләр еш мөрәҗәгать итә. Әйтик, Рәйхана Бигичева исемле үзешчән шагыйрәнең яшлек хатирәләре шигырендә мондый юллар бар. Күпме сүзләр әйтелмичә калган, күзләр сиңеп калган йөрәккә. Еллар үткәч кенә без аңладык, кабатланмый җирдә бер нәрсә. Еллар үткәч үкенергә язмасын, иртәгәгә калдырмыйча, бүген матур итеп яшәргә иде, хөрмәтле тамашачылар. Ә безнең тапшыруыбыз тәмам. Исән-сау булыгыз, уңышлар сезгә, хөрмәтле тамашачылар.